На кнопки нажат, да, уже? Хәерле көн, исәнмесез, мөхтәрәм коллегалар. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә без Сәләт яшьләр оешмасының яңа проектларына багышланган матбугат конференциясе уздырабыз. Безнең кунаклар Айгөл Габдрахманова, Сәләт үзәге директоры, Тимирхан Шайхетдинов, Сәләт клубы президенты һәм Игорь Смирнов, Сәләт профильле сменалары координаторы. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Һәм Айгөл, беренче сорау сезгә булыр. Яңа проектлар дигәндә без нинди проектларны турында сөйлибез? Барыңызга да хәерле көн. Бик зур рәхмәт безне янәдән җыйган өчен, чакырган өчен һәм әлбәттә безнең эш булмас иде, әгәр дә сез аның турында сөйләмәсәгез. Шуңа күрә барлык монда катнашкан масс күләм мәгълүмат чаралары вәкилләренә бик зур рәхмәт. Яңа проектларга дигәндә, дөресен генә әйткәндә, яңа проектлар алар ел дәвамында һәр елны уздырыла торган проектларга без яңа проектлар дип әйтә алабыз, чөнки аларның сыйфатлары башкача. Аларның бүгенге елга карата повесткасы, ягъни көн тәртибе, көн үзәге, көн кадагы башкачарак һәм яңа проектларга килгәндә алар Сәләт клубы кысаларында булган проектлар. Быел безнең олимпиадалар саны бик күпкә артты дияргә була. Ул ел дәвамында эшләүче зур яңа проект буларак формалашкан. Һәм дә инде аланнарга килгәндә яңа аланнар бәлки булыр дип көтәбез бу елда. Гомумән әйткәндә инде яңа сезон дигәндә без менә уку юлы белән яңа сезонны башлыйбыз дип әйтә алабыз, чөнки безнең төп төгәл катнашчылар ул беренчедән аларның 80-90% мәктәп укучылары һәм аларның яңа уку еллары башлана. Шулай ук безнең студентлар, беренче, икенче курс студентлары безнең әйдәман буларак киләләр, проектларга кураторлар буларак катнашалар. Һәм аларның да инде яңа уку еллары башлана, шуңа күрә Сәләттә дә яңа уку елы башланды дип әйтсәк була. Һәм инде яңа җәйге сезонны да хәтта башлап җибәрәбез көз көне. Менә шулайрак. Менә бу җәйге сезон турында сүз чыккан икән, әлбәттә инде Сәләт аланнары. Без сез генә түгел, ата-аналар да әзерләнә башлый көздән үк җәйгә, чөнки балаларны урнаштырырга кирәк, аларны яхшы аланнарга урнаштырасы килә. Бу елгы аланнарда нинди үзгәрешләр булачак? Игорь, рәхим итегез. Хәерле көн барчагызга да. Теге җәй бит инде ул күбрәк балаларга кагылса, җәй башланганчы без күбрәк эшлибез алайда студентлар белән, әти-әниләр белән һәм менә безнең инде октябрь аеннан төгәлрәк әйтсәк 16 октябрь көнне безнең башланып китә Әйдәманнар мәктәбе. Нәрсә ул Әйдәманнар мәктәбе? Барыгызга таныш булган вожатыйларны без Әйдәманнар дип атыйбыз, әйдәп баручы яшьләр һәм аларны без әзерлибез киләсе җәйгә, киләсе аланнарыбызда катнашу өчен. Әйдәманнар мәктәбенең шундый изюминкасы дип әйтик инде, мөһим әйбере ул да булса, һәрбер теләгән студент, беренче курстамы, син 2дәме, 3дәме, иң мөһиме студент безнең Әйдәманнар мәктәбендә катнаша ала. Әйдәманнар мәктәбендә катнашу өчен бик мөһим әйбер бар. Ул да булса, Әйдәман татар телен белергә тиеш һәм әлеге татар телен балаларга җиткерергә тиеш. Балаларның татар телен белүен без мәҗбүр итеп куймыйбыз, алар смена барышында әлеге телне өйрәнәләр, аның мәдәниятен һәм башкаларын. Менә Әйдәманнар балаларга шушы белемнәрне тапшыру өчен алар татар телен белергә тиеш. Һәм 16 октябрьдән безнең Сәләт йортында Әйдәманнар мәктәбе дәресләре уза. Әлеге дәресләрдә катнашу өчен балаларга безнең рәсми сайтка кирәк, бары тик гариза тутырырга кирәк, Әйдәманнарга, студентларга һәм безнең дәресләребезгә йөрергә кирәк. Шулай ук безнең әле 2019 елның җәенә шундый нукта ясалып бетмәгән. Без быел безнең җәебездә катнашкан Әйдәманнарны чакырабыз Әйдәманнар ярышында катнашырга. Ул да булса 2019 елның җәендә эшләгән Әйдәманнар, 2018дә эшләгән Әйдәманнар үзләрен иң яхшы яктан күрсәтә ала һәм февраль аенда узачак Самрух ел премиясенең ел Әйдәманы номинациясендә җиңүче була алачаклар. Ләкин әлеге ярышта безнең теге действующий гына Әйдәманнар катнашмый. Анда шулай катнаша алалар беренче курс студентлары, кемнәрнең теләге бар Әйдәман булырга һәм алар шушы ярыш аркылы инде алдан үзләренең потенциалын күрсәтеп, безнең аланнарда катнашырга теләк белдерә алалар. Әйдәманнар ярышы безнең апрель аена хәтле дәвам итәчәк. Ул беренче циклдан тора. Без Әйдәманнардан кала әле әзерлибез әлбәттә җитәкчеләрне, баш җитәкләрне, әлеге Әйдәманнар белән эшләүчеләрне, әлеге Әйдәманнар белән
аланнарда вакытны уздыручыларны һәм безнең әлбәттә киләсе җәйгә инде әзерлек бара. Ул да булса аланнар исемлеген туплау, аланнарның үткәрелү базаларын карау, чөнки балалар өчен бик мөһим урынны алып тора менә шартлар, бу бигрәк тә әле әти-әниләр өчен. Һәм алла бирсә киләсе елга аланнар саны кимемәс дип уйлыйбыз, бәлки хәтта артып та китәр, ләкин моны инде без җәйгә таба якынрак, яңа еллардан соң төгәл әйтә алачакбыз. Менә шундый бик кыска да түгел, ләкин безнең эшне чагыштырганда бик кыскача гына шундый мәгълүмат. Шуңа күрә инде бүгеннән әти-әниләр һәм студентлар колагына җәйге сәләтле мәгълүмат. Менә шулай. Әйдәманнар мәктәбенә ничә яшьлек балалар кабул итә? 18 яшь тулгач бала укта түгелдер инде, ул төп шундый шарт, ул да булса ул студент булуы. Әгәр ул мәктәпне бетереп югары уку йортына кергән икән, димәк ул инде безнең катнаша ала, бу бер. Һәм әгәр ул мәктәпне 9нчы сыйныфтан бетереп 18 яшы тулган студент икән, СУЗда укучы, ул шулай катнаша ала. Без бигрәк тә көтәбез педагогика көллиятләреннән, училищеларыннан. Без һәр даим Казан педагогика көллияте, Орча педагогика көллияте белән бик әйбәт эшләп киләбез. Һәм быел да андый ителәк белдерүчеләр күп булыр дип уйлыйбыз. Рәхмәт. Һәм инде сорау Тимерхан сезгә булыр. Сез Сәләт клубының яңа президенты. Һәм сез нинди максатлар белән килдегез? Президент буларак. Максатлар олы дип әйтик, һәм тик хәзерге Сәләт клубы проектларының кайсылары эшли, әлбәттә шуларны үстерү һәм һичшиксез яңаларга да юл бирү. Мәсәлән, шул яңа проектларга сүз дигәндә, менә кичә генә безнең Биләрдә фән һәм мәгариф үзәгендә Сәләт активы мәктәбе тәмамланды һәм шул Сәләт активы мәктәбе дәвамында безнең өчен төп девиз булды ул Сәләт мөмкинлекләр мөхите, Сәләт клубы шул мөмкинлекләрне чынга ашыру мәйданчыгы. Һәм шиксез шул безнең 3 көнлек интенсив программа дәвамында без теләк белдергән яшьләр белән, шул яшьләр арасында Сәләт активистлары да һәм гомумән Сәләт хәрәкәтенә кушылырга теләгән яшьләр дә булды. Алар белән гомумән хәзерге Сәләт клубы проектларын барлап, аларга анализ ясап, шул проектларга нидер яңалык тәкъдимнәрен күрсәтеп, белдереп, һичшиксез яңа проектлар буенча кичә безнең тәкъдим ителде 11 яңа проект. Һәм һичшиксез менә кичә тәкъдим ителүдән соң Сәләт активы мәктәбе шул тәкъдим итүгә белән бетми. Бу атнадан без алар белән тәзелентәгә керәбез, гомумән шул проектларны чынга ашыру мәсьәләләре белән һәм һичшиксез бәлкем кайсыларын берләштерергә, инде шул оештыру нечкәлекләре бар. Һәм инде шиксез гомумән хәзер булган проектлары белән эшләү бар. Шул ук безнең Сәләт клубында күп кенә юнәлешләр бар, шул дәрман, дәрт, иҗат. Һәм мәсәлән, менә шул иҗат юнәлешендә тиздән безнең Рөстәм Бикмуллин исемендәге җыр һәм шигърият фестиваленә гаризалар кабул итү кампаниясе башлана. Шулай ук менә шул җыр, шигърият юнәлешендә үзләрен бик яхшы күрсәткән безнең төрле иҗади, музыкаль уку йортларында укучы укучыларны без һичшиксез үзебездә күрергә шатбыз. Шулай катнашучылар арасында мәктәп укучыларында без күрергә булырга чакырабыз. Һәм гомумән менә хәзер октябрь айы, ул нәкъ менә безнең бөтен Сәләт клубы проектларының старт айы дип әйтик. Рәхмәт. Инде коллегаларга сүз бирим. Әгәр дә сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Әйе, мөмкин, Чулпан. Бик зур рәхмәт сорауыгыз өчен. Хәзерге көндә безнең үзебезнең нәкъ менә Сәләткә карый торган 3 инфраструктур зур объект бар. Аларны әйтеп китсәк, Сәләт йорты, Фәнсар үзәге Биләрдә һәм Йолдызлы үзәге Лаеш районының Троицкий авылы җирлегендә. Менә нәкъ менә шушы Троицкий авылы җирлегендә безнең Йолдызлы аланында хәзерге вакытта менә ремонт эшләре башкарыла, ягъни капиталь ремонт. Безнең барлык балалар яши торган 7 йортта, шулай ук ашханәдә, шулай ук укытучылар һәм хезмәткәрләр яши торган бинада безнең ремонт эшләре бара һәм киләсе җәйгә инде алар тәмамланыр, төгәлләнер дип планлаштырабыз.
ремонт эшләренә караганда ул гомумән шундый зур эшләр, капиталь ремонт. Анда балаларның юыну бүлмәләре башкарылачак, нәкъ менә алар яшәгән йортларда алар инде заманча булырлар һәм барлык шартлар да булдырылыр дип ышанабыз һәм шуңа таба атлыйбыз. Бу юнәлештә инде әлбәттә Татарстанда зур гына программа кабул ителде. Яшьләр эшләре министрлыгы белән берлектә Татарстан Республикасы президенты аны хуплады һәм ярдәмен күрсәтте. Менә шунда Татарстанда күп кенә лагерьларда, күп кенә аланнарда ремонт эшләре башкарыла һәм хәтта яңа лагерьларда барлыкка килә һәм без шуңа әлбәттә рәхмәтлебез безнең хөкүмәтебезгә, безнең президентыбызга һәм безнең министрлыкка һәм соравыбызга җавап буларак әлбәттә шартлар турында без кайгыртабыз, аның өстендә эш алып барабыз һәм инде менә Йолдызлы аланы да шулай ук Фансар аланы кебек заманча булачак, уңайлы булачак, җылы булачак һәм уку-укыту программасын башкарыр өчен барлык шартлар да булыр. Шулай ук безнең форумыбыз уздырыла елда. Әйтик, быел биләрдә 15 меңнән артык кешене туплады, җыйды үз кысаларында. Һәм менә шушы форумда да яшәү шартлары үзгәрде. Бермә-бер үзгәрде бу елны. Һәрбер бала безнең кроватларда йоклады, аларның юыныр өчен кайнар сулары булды. Сез күз алдына китерегез, бу бары тик чатырлы алан форматында гына уза торган зур чара. Һәм инде анда балалар һәрбер уку-укыту мәйданчыгында зур чатырларда кондиционерлар бар иде. Салкын көннәрне җылыта торган, эссе көннәрдә бераз гына суыта торган кондиционерлар. Спорт мәйданчыклары, спорт кырлары үсә һәм менә форумыбыз азагында безнең Татарстан Республикасы президенты Рөстәм абый тарафыннан зур гына протокол кабул ителде. Шушы протокол карарында безнең шулай ук форум территориясе үсәчәк, үзгәрәчәк. Әйтик, техник спорт мәйданчыклары булдырылачак, ягъни картинг, авиамоделирование кебек юнәлешләрне хәзер күз алдында тотабыз һәм шул юнәлештә эшне алып барабыз. Шулай ук Фансар үзәге киләсе 3 елда үсәр дип планлаштырабыз һәм инде шулай ук бу юнәлештә дә эшне алып барабыз. Гомумән әйткәндә, әлбәттә балалар үзгәрә һәм аларның дөньяга карашлары үзгәрә. Бер яктан ул җылы атмосфера, әйдаманнар, сәлкешләр, кызыклы программа һәм шуның белән бер рәттә әлбәттә яшәү шартларын беркемдә не отменяет. Татарча әйткәндә, ашау, яшәү, җылы булу бу инде беренче шартлар һәм алар өстендә без эшлибез. Рәхмәт, безне онлайнда караучы журналистларның исләренә төшерим. Безнең WhatsApp номеры 8927 037 91 10. Әгәр дә сорауларыгыз булса, WhatsAppка юллагыз. Әйе, мөмкин. Рәхмәт, шулай ук рәхмәт сорау өчен әйтеп бетермәгән әйберләрне әйтеп бетерәбез. Сораулар ярдәмендә безнең һәрбер баланы без әлбәттә сайлап алабыз. Безнең портфолио системасы бар. Ул зур сайт, ул инде электрон форматта 5 елдан артык эшләп килә. Анда һәрбер бала үз сәхифәсен булдыра һәм ирешкән уңышларын күрсәтә. Мәктәптәме, район күләм, Рәсәй күләм булган уңышларын һәм шулай сәләт эшендә булган уңышларын күрсәтә. Әйтик, кайбер балалар, теге сары галстукка ия балалар, артык үзләрен күрсәткән лидер балалар һәм башкалар. Һәм әлбәттә һәрбер аланда үзенә күрә бер конкурс. Кайбер аланнарда бер урынга хәтта 10-15 кешелек конкурс бар. Кайбер аланнарда ул әзрәк, хәтта бер урынга 2-3 балалы конкурслар да бар. Һәм инде шушы портфолио системасын шулай ук без яңа форматта ачырга планлаштырабыз январь аенда, яңа елда. Чөнки 5 ел IT инфраструктура өчен ул бик күп һәм инде без аны заманчалаштырабыз һәм уңайлырак итәбез дигән теләктән инде аны хәзер бераз гына сыйфатын арттырабыз.
Бу бер. Һәм әлбәттә, шуны әйтергә кирәк, безнең фикеребезчә һәр бала сәләтле. Чынлап та бу шулай һәм без шулай кабул итәбез. Бу сәләтне күрә белеп ашарга гына кирәк. Шуңа күрә бар балалар, алар безнең проектларга эләгергә телиләр, ләкин конкурс көчле һәм алар барыбер үз теләкләрен күрсәтәләр. Алар сәләт йортына киләләр. Алар безнең сәхифәләргә язалар. Алар сорыйлар, ел дәвамында сәләт клубларына башта эләгергә тырышалар. Анда бит безнең проектлар ачык, төрле юнәлешләр, кызыксынулар буенча клублар эшләп килә. Анда киләләр, анда үзләрен күрсәтәләр һәм менә инде сәләткә кирип китәләр һәм алар аңлыйлар. Әгәр дә сәләт аланына, көчле аланга эләгәсем килә икән, димәк, миңа үз өстемдә эшләргә кирәк һәм төрле конкурсларда, төрле ярышларда үзләрен сынап карарга тырышалар. Әйтик, үземне дә хәтерлим, мин үзем дә сәлкеш булган кеше, шулай бала булып килгән идем. Мине үз вакытымда татар теле һәм әдәбият юнәлешләрендәге булган олимпиадаларда республика күләм беренче урынны алгач, мине чакырдылар һәм мин эләктем. 220 бала, алар һәрберсе көчле, алар һәрберсе лидер, һәрберсе районында, шәһәрендә беренчеләрдән, һәм инде алар шулай ел дәвамында ярышалар, катнашалар һәм мин дә мәктәпкә кайткач, үземнең шәһәремә кайткач, мин аңладым. Киләсе елга килер өчен, киләсе елга эләгер өчен ел дәвамында нәрсәдә булса эшләргә кирәк. Һәм мин бүтән көчемә җиткән урыннарда катнашырга теләдем. Шуңа күрә әлбәттә сайлап алабыз, әлбәттә аланнар саны арта, ләкин сыйфатын да шуның белән үстерергә тырышабыз. Шуны өстәп әйтәсе килә, менә саннар арта дигәч, безнең Татарстан гына түгел бит әле, быел безнең җәй дәвамында бик күп катнашты күрше регионнардан һәм чит илдән әлбәттә балалар, Рәсәйдән якынча 30-га якын регион, именно яшьләр, шулай ук сайлап алынган яшьләр безнең форумнарда һәм аланнарыбызда катнашты. Һәм шунысы кызык, балалар гына түгел, безнең шулай ук әйдәманнар, студентлар, алар шулай күрше регионнардан безгә килеп, ике атнага бер дәресләргә йөри алмыйлар, әлбәттә әйдәманнар мәктәбенә, ләкин гыйнвар аенда узучы интенсив күчмә сессияда катнашалар һәм әлбәттә җәйге аланнарга, Казанга килеп, Биләрдә, Лаешта, Азнакайда һәм башка районнарда безнең аланнарыбызда катнашалар. Шуңа күрә теге соннар киңәйгән саен безнең масштабларда киңәя һәм мин моны нәрсәгә тагын бер әйтәсем килә, узган елның нәтиҗәләре буенча әйдәманнар мәктәбендә 7 регионнан катнашкан иде студентлар, алар арасында шулай Мәскәү, Сарытау, Башкортстан, Чувашия һәм башкалар. Быел да без аларны көтәбез әлбәттә, чөнки бик күп татар телен белүче актив яшьләр бүгенге көннәрдә күрше регионнарда һәм әгәр аларның теләге булса, без аларны хәтта менә безнең сәләт йортында узучы дәресләрдә дә алар катнаша ала онлайн форматта, махсус гаризаны гына тутырырга кирәк һәм алар үзләре өчен яңа регионны ачалар, безнең республикабызны, яңа балаларны, бәлки булмый инде төгәл генә әйткәндә яңа дуслар, яңа тәҗрибә. Шуңа күрә Татарстан белән генә чикләнеп калмыйбыз, максимально киңәяргә тырышабыз, шулай ук сайлап алып әлбәттә сыйфатны бузмыйча. Яхшы сорау, бик яхшы сорау. Без әлбәттә теге иң лидирующийларны дип карасак, безнең әлбәттә иң күбе Казан федераль университетыннан, ул да булса филология һәм мәдәният-ара багланышлар институтыннан, психология һәм белем бирү фән институтыннан, ләкин без аларның педагогик белеме булырга тиеш дигән условия шартны куймыйбыз. Чакырабыз күбесенчә барлык теләгән студентларны, чөнки безнең менә бу әйдәманнар мәктәбе кысаларында педагогика өлкәсендәге шәхесләр белән, психология өлкәсендәге шәхесләр белән һәм гомумән алганда үзебезнең әлеге мәктәпне укып чыккан, элек әйдәман булган, хәзер бүгенге көндә шулай ук актив кына катнашып килгән шәхесләребез уздыра мастер-класслар һәм дәресләр. Шуңа күрә катнашучы әйдәманнар өчен педагогик белем булырга тиеш дигән әйбер юк. Иң мөһиме синең теләгең һәм менә шу дәресләргә йөрүең. Педагогиканы сиңа как раз шушы дәресләрдә өйрәтәчәкләр. Шуны да өстәп әйтәсе килә, күпчелек очракта безнең әйдәманнар педагогия юнәлешеннән түгел. Һәм аларның 90% кичәге сәлкешләр. Ягъни алар үзләре бала булып, үзләре беләләр, нәрсә кирәк бүгенге көндәге балаларга, ничек эшләргә, сәләттә нинди принциплар, нинди низамәтләр бар һәм башкалар. Бу беренчесе. Һәм икенчесе, әлбәттә, теге 5 ел укып чыккан педагоглар да хәтта балалар белән кайбер очракта эшли алмый. Бу күңелдә булган халәт, күңелдә булган теләк шул гына.
Тагын сорауларыгыз бармы? Татар инфо. Ну, без бит инде барыбыз да, ну, күбебез әлбәттә белә. Бүгенге көндә бик популяр сүз бар, поколение Z дигәнеме. Мин үзем дәген балалар белән эшлим, яшь балалар белән һәм аларның фикерен мин, ну, фикерен дә түгел, аларның тизлегенә миңа еш кына туры килергә авыр. Алар бик тиз. Алар ракета сыман дуң төрле якларга йөриләр. И син аңламыйсың, кая моның хәтле энергия, инде кич җитте, син мәктәбеңне укып кайттың, тренировкаңа бардың, әле син һаман да шундый тиз. Шуңа күрә балалар үзгәрә. Балалар үзгәргәч, алар белән эшләү подходы да үзгәрергә тиеш. Педагогларның әйтүе буенча, әгәр балаларны без элеккечә тәрбияләсәк, без аларны киләчәктә мәхрүм итәбез. Бу как раз шундый фразалар да бар. Һәм бүгенге көндә без әйдәманнарны тырышабыз заманча әзерләргә. Балалар үзгәрә менә. Бу беренчедән шундый глобаль дип алсак, гомумән аланнарда ничек үзгәрә балалар? Алар һаман да креативрак була башлый. Аларга күбрәк кирәк. Аларның потенциалы арта һәм аларның потенциалын дөрес якка юнәлтү өчен, аларның теләкләрен тормышка ашыру өчен без менә әйдәманнарны нәкъ менә шундый күзлектән әзерләргә тырышабыз. Монда әлбәттә без тулысынча яңа әйдәманнарны гына ала алмыйбыз. Чөнки без гел яңа гына түгел, без әзрәк традицияларны да әлбәттә урын калдырырга тиеш һәм башкалар. Шуңа күрә аланнарда безнең һәрвакыт бар процентланган бүлү безнең ярты команда әлбәттә булырга тиеш. Тәҗрибәле әйдәманнар, кемнәр инде сәләтне беренче ел гына белми, һаман да өйрәтә. Әлбәттә тәҗрибәле баш җитәкләр һәм яңа идеяләр, яңа теләкләр белән килгән, сәләт белән танышып кына килүче әйдәманнар, беренче генә ел катнашучы әйдәманнар һәм менә шушы төрле өлештән торган команданы туплаучы тәҗрибәле баш җитәк балаларга кирәк әйберне бирә ала. Һәм әлбәттә без балаларны тыңларга тырышабыз. Ел дәвамында без алар белән һәрвакыт элемтәдә, алар белән җыелышабыз. Аланнар бит ул теге 18 көнлек кенә әйбер түгел. Алар аланнан кайткач җәй буе күрешеп торалар. Аннары аларның районнарда булган әйдәманнары Казанга килгәч, алар белән кинога йөриләр, очрашалар, паркларда йөриләр һәм башкалар. Шуңа күрә балаларның таләпләре безнең өчен ул да булса фикерләре, ул булсын шартлар буенча таләпләре безнең өчен ул беренче урында. Һәм әлбәттә шушы ук дәрәҗәдә дип әйтик, безгә әти-әниләрнең теләкләре. Әти-әниләр нәрсә сорый инде беренче чиратта? Әлбәттә шартлар. Балам һәрвакыт элемтәдә булсын, җылы булсын, тәмле ашатсыннар. Гомумән баланы ял итәргә җибәрәләр бит. Һәм күп әти-әниләр аптырыйлар, нигә сез аларны укытасыз? Безнең чөнки аланнарда бик зур укыту программасы. Безнең ял ул развиваться итеп ял итү дип әйтик инде татарча әйткәндә. Шуңа күрә ял да итәләр, укыйлар да һәм әлбәттә без моның өчен барлык шартларны тудырырга тырышабыз һәм бу менә шушы максатта иң зур рольне уйный әлбәттә әйдәманнар һәм безнең чакырылган укытучылар. Шуңа күрә балалар үзгәрә, без үзебез дә генә үзгәрәбез алар белән бергә һәм минемчә бу бик уңай процесс, әгәр дә аның барлык якларын күреп бергәләп үзгәрсәң. Җавап бирә алганмындыр дип уйлыйм, әгәр булмаса өстәмә сораулар була. Сорауларыгыз бармы тагын? Яхшы сорау. Без бернидә шикләүләр куймыйбыз, әгәр дә андый балалар килергә тели икән, әлбәттә без аларны кабул итәбез. Әйтик, безнең фәнсар үзәгендә хәтта бер йортта махсус җиһазлаштырылган нәкъ мөмкинлекләре, физик яктан мөмкинлекләре шикле булган балалар өчен һәм әгәр дә теләкләре бар икән, әгәр дә аларның әти-әниләре яисә аларны карый торган кешеләре җибәрә икән, димәк без аларны кабул итәчәкбез. Иң мөһиме табиб ризалыгы әлбәттә, менә шушы барлык шартлар каралган булырга тиеш һәм иң мөһиме теләк әйгелеп эшли.
Хәзерге көндә ул проект әле паузага бастырылды. Безнең күп кенә проектлар барлыкка килә, ләкин без аларны беркайчан да япмыйбыз, консервациялаштырмыйбыз. Без аларга бәлки теге хәзерге вакытта паузага басып торабыз, туктап торсын, без караячакбыз. Ләкин әлеге юнәлеш безнең бар. Әйтик форумнарда, әйтик аланнарда махсус юнәлешләр бар. Башка районнарда безнең Фансар һәм Йолдыз үзәкләрендә медиа юнәлеше ул бар сәләттә. Хәтта безнең аерым бер зур медиа үзәктә эшләп килә сәләт кысаларында. Шулай яңа проектлардан әйткәндә, безнең ноябрь аенда бер зур яңа проект көтелә. Халыкара ИХО илләре өчен яшьләр моделе узачак. Ул ел сайын төрле илләрдә, 2 елга бер төрле илләрдә уза торган чара. Быел ул Казанда узачак. Ул барлыгы 100 катнашучыны кабул итәчәк. 50 кеше төрле илләрдән, 50 кеше Рәсәйдән, шул ук 50 кешегә Татарстан районнарыннан булган студентлар керә. Ягъни безнең бит сәләт инде Рәсәйне ИХО илләренең яшьләр союзында, советында тәкъдим итә һәм инде менә шундый бер яңа чара барлыкка килде. Быел ул Казанда ноябрь аенда узачак һәм без аны башкарачакбыз. Сораулар бетсә, әйдәгез матбугат конференциясын төгәллик. Алайса, бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Сезгә барыгызга да уңышлар һәм коллегалар, сезгә уңышлы эш көннәре. Бик зур рәхмәт.